Gözlerge tabiat üzgere kaldırıp yeşlikini görürüz gözlerge. İcatta 25 yıl. Az vakit mi ol elle küp mü? Kimgedir bir mizgil bulup göz açıp yumganşı şımağına öte de kitedir kebek. Kayberevler için bu yol burmalı hem sikelteli bulup kile. Şuna da ol ağır hem uzun bulup duyula. Elbette her icatçının öz yazmışı, öz yolu. Hazır indi icat işçiligine 25 yıl tolup ötті. Nendейдір нәтижелер ясарга була, тормышта өз жолымны таптым деп әйтергә кирәк. Соңрак булса да сәхнәгә, зур сәхнәгә әйләнеп кайттым, әйләнеп килдем. Бу юлга басмаган булсам, ул минем гомерлек үкенеч болып калган булар иде. İlsur Cemil oğlu Safin 1966 yılının 9 mayında Tataristan Ayısır'nın Şüpreli rayonu Yaڭa Kəkirli avulunda Cemil bilen Ruşaniya Safinlar gailesinde dünyaga kile. Бүтән балаларга караганда Илсур яшьтән үк җыр, музыка белән мавыга. Шул ук вакытта инженер профессиясенә дә игътибарлы булып, әлеге профессияны өйрәнүне дә үзенә бурыч итеп куя. Шуңа да урта мәктәпне тәмамлагач, Казан дәүләт авыл хуҗалыгы институтында укып белем туплый. Бер күпме вакыт район җирлегендә эшләп ала. Әмма Илсурның күңеле җыр сәнгатенә тартыла. Татар җыры 95 республика җыр конкурсында катнашып, лауреат исемен яулаган егет татар эстрадасында лайыклы йылдыз кабынуга ишара ясый. Шул ук вакытта Уфада уздырылган Бөтен Россия татар башкыр җыры конкурсында да әлеге дәрәҗәсен тагын бер кат раслый. Шулай итеп, татар җыр сәнгатендә үзенчәлекле башкару сәләтенә ия булган Илсур Сафин, Илсаф тәхәллүсе белән җырчы, артист формалаша башлый. Минем күбрәк репертуарны алсак, анда эчтәлекле җырлар. Эчтәлекле җырлар менә иң беренче җырлардан китсәк, тәрәзәләр, әни күзләре, кайталар, кыр кызлары, әбиләр чуагы булсын әйме. Игезәкләр берсе кояш берсе ай, аннан Arzıdalar sanadım Ayda kaldı bir gezdi Yüzlerinden sıradım Derzengini aşıp şaşırdım Ul kışığını inidim Tuğalı jirden gittim Bәxit izlep Bәxit ağaçından ezildim Sübhanallah küsmesin Bişikte kim alay Etisine enisine Berse kıyaş berse ay Мен әйтәм, шундай бераз җиңелрәк җыр җырлап карыйм әле. Халык ял итәргә килә бит инде концертка барыбер дә. Бу җыргалар сикереп торып, бии дә башлыйлар, күңел ачалар. Шуңа күрә мондый җырлар да кирәк дип уйлыйм. Бу интернациональ җыр булып чыкты. Бала чакның иң изге, онытылмас хатирәләре турында әниләрдән дә яхшырак белүче юк. Рушания апа инде олы яшьтә булуына да карамастан йөгереп йөри. Һәр вакыт бар кунакны да аш-су әзерләп көтеп тора. Сөйләгәндә канатлы сүзләр кыстырырга ярата, шаярта, үзе дә әңгәмәдәшенә кушылып шыркылдап көлә. Субханалла. Аллага шөкер бегәнгә сәкәндә алдагысын белмим, ничек булыр. Әле йөреп торам, шулай ашны пешерәм, унтаны ягам, ланнарым каткан төшкәшләй. Каршы алам, затып куям. Гайтәле язганнан узган юк. Кемгә ничек язган шулай була. Әйтәбез менә 57 яшендә китеп барды. Син дир малайлар белән каласың, Рушания дир, малайларым акыллылар дир. Шул сүзне өмеремдә дә онытмыйм.
Allah'a şükür bugünkü sekende indi maqtanıp etüden tegil Allah'a şükür ana kılaman. Kadalar vakitleri bulganda, hazır zamana da biterleyince özgerip gitemini. 2 yaş şirek Ruşaniya bilen Cemil 1962 yılda gaile uşağı tirgizip jibereler. 6 balaga Gülnara, İlham, İlsur, Azat, Rinat, İlnurga gımır böle giteler. İlsur üçüncüsü. Cemil abinin avulda birinci kişiydi indi, birinci yigitiydi ol. Ömür boyu yarattım indi, süleşip de yürüdük indi, bari bir anardan başka kişinin min bir kimne de göz alnıma getirelmeyim. Şurkatlı yakşı kişiydi ol, ne kıç ömürlü oldu. Bütünüsünde diyiz güren bir kızım, pişmalayım, Allah'a şükür. Gelinlerim de yakşı. Noklarım da yakşı varsa da. 10 yaşından işe tıkanıydım indi min. 10 yaşından greplasıp, kişiler ardından tarap geriydim. Çigindir işledik. Gündür de kalmadan da, firmada da kalmadı, bir şey de kalmadı. İşledim, geriydim. Etebez bir gazir bir vakit, bir Ruşaniye sindirlanlar niyette var, indi zire dikiktar çigindir. Onu bir kimge de böyle bulmaydı siz işlegezindedir. Bardık, barıgabit. Balçıkta barabız, dirip bulmay, vana tegiyaklarda kitkine malayım tuğan yıl Nilnur tuğanda. Bundan balçık Aktabir'de. Kastalandım da gittim Balniçka Tüpürel'ge. Çigindir'den kota kota. Çigindir kırgan yerden. Balniska. Raddum, Bebi tabırgan. Şimdi yavruluklar getirdik indi biz. Buldu, türlüsü. Gormonlar bilen, ilgari var idi indi şulay gormonlar bilen. Medek diyeler idi ilgari. Şulay kızlar sayılı oturarlarsa, yigitler kileler indi şulay. Ağlagiler şuluydu bizim ilgari. Her kişiге özünün tuğan jeri, kündük kanı tamgan tuğan tufrağı, äti enisi hem tuğanları bilen gımır itken tuğan negizi qadrili. Xatirge, мәңгегә uyılıp kalgan yalan tepili bala şak, mektep yılları, üsmür şaklar, avuldaşlar, ijatçı işin in izge xatireler. Biz onun gururlanabız нәрсе için ул бүгінгі шул дәрежеге erişti. Çünkü әлеге kadar bizning avuldan халық артисі деген дәрежелі артистлар yok idi. Bizning avuldan bek talantlı kişiler çıktı. Yazuvchilar var, haveskar kompozitorlar var. Lakin şular arasında men onu aytırım eng dәрежелі bizning maktabni bitirgan Şahiz deb aytır edim. Ул һәр вакытта инде безгә иганәтче буларак менә ярдәм итә. Шуның өчен дә без аны бик хөрмәт итәбез. Үзебезнең җирлегебезне, авылыбызны, районыбызны республика күләмендә, Россия күләмендә танытса иде. Jırlarında tabiat, tuğan jir, etiyeni, yaşlık, mehabbet, şul мәңгілік temalarını türenden aşıp sala algan İlsaf, kim ol digende, əbiler şuağın, hem bir nişe yüzlegen jırlarını halıq көңіліне singdirgen başqaruçı, her kimnin isinde kalgan Татарстанның halıq artisti dip bula. Район, который дал республике, нашей стране, очень много выдающихся людей. Şüprəli rayonu respublikamızga bik köp şahıslarını birgen tübek. Alar arasında yazıcılar, tabiplar, şairler, zor dereceli artistlar hem başka profesiya kişileri de şaktı. İlsaf şuşu isimlikte. Aytırga kirek, İlsaf ol bizning rayonumuzning patriotu. Her vakit biz uyuşturgan çaralarda aktif katnaşa, buldura algınşa yerdem kolu soza. Onun repertuarı da big bay. Lakin şunысы kızıklı. Rayonumuz, avullarımızga bağışlangan jırlarını ol qayağına barsa da başqarıp bizning rayonunu danlay. İşçen halkımız turunda məglumat tarata. Şuna da Şüprəli rayonun bileler. Ol bizning ilçimiz diyer idim. Bizge әтен иләрендә өзенең тәрбиясен туган җирне хөрмәт итәргә, туган җирне яратырга, өзебезнең гореф-гадәтләрне сакларга, мәдәни мирасны үстерүгә дип менә шундый тәрбия бирәләр. Һәм инде менә ул Илсафта менә ул тәрбия бик көчле чагыла.
Ул да менә үзенең күңеленнән күпме, үзенең җаныннан күпме яхшылык эшләргә була икән, менә ул аны эшләргә тырыша. Ул менә үзенең туган җиренең патриоты. Туган җирдә нинди матур сыйфатлар бар, алар бөтенесе Илсафта тупланган. Чөнки аның инде менә максат куеп, һәм максат куеп алга таба баруы да. Аның инде кешелеклеге, аның тырышлыгы да бар. Yoqtашым Шәймирзада туып үскән Габдулла Рахимкуловның җырлавын бик якын иттем. Аннан соң миңа шундый бәхеткә туры килде. Татар эстрадасына баскач та зур сәхнәгә Габдулла абыйның 70 яшен үткәргән көнне ул мине сәхнәдә чыгарып, Илсаф энем эстафетаны сиңа тапшырып калдырам дигән иде. Менә шул сүзләр миңа зур җаваплылыкта истәде. Кичтә бирде дип әйтергә кирәк. Ул минем укытучым да, кумирым да, шулай якташ буларак та бик якын кешем дип әйтә алам Габдулла Рахимкуловны. Авыл хуҗалыгы институтын тәмамлаган Илсаф сәхнәгә шул кадәр ныклы нигезле баскан егет, инде ширек гасыр тулы заллар җыеп, шөгыльләрен башка һөнәрләр белән тулыландырып, эшли дә эшли. Күңелдә яңадан яңа дәрт, омтылыш, иҗатка зур күтәренкелелек булганда гына озын юллар үтеп эшләргә була. Белгәнчә 1991 елны безнең университетны элеккечә мехфак иденде ул. Шул факультетны бетереп, ул инженер-механик белеме специальность алган кеше. Безнең шыгарылыш студенты буларак бер качан да безнең университетны онытмый. Илсур менә бу безнең студентларыбызның иҗади тормышында бик актив катнаша. Менә әйтеп киттек, шул театрларда алар бергә катнашып, безнең студентларыбызны консультировать итә, җырчыларыбызны консультировать итә һәм менә алар белән шундый тыгыз элемтә турып эшли. Мин чын горурланам, что шундый безнең якташыбыз бар икән. Ул не просто артист, а просто кеше. Кеше именно әтәбез зур буквадан или зур хәрефтән шундый кеше белән без, мин гына түгел, аны мин уверен, что безнең бөтенесе кем чүпрәлдә яшәй, кем чүпрәлдә туган бөтенесе шундый минем кебек горурлана. Иногда үзгә регионларга чыгып китәбез. Каян диләр. Мин сөйлибез инде Татарстандан, Касыанда райондан дип сырлар. Держаной чүпрә дип әйтәсең, кемдер белми чүпрәне. Илсафны беләсеңме? Вот, я говорю, шул без якташлар Илсафны, бөтенесе беләләр. Тәстән асам бик уңган егет, уңган булдыра торган егет. Күбрәк булсын шундый егетләр, кемгә шаны була, кем белән сөйләшеп була. Менә инде Илсафның сихнага чыгуы, ул мин әйтерлек бер ниндидер феномен. Чөнки Илсаф яшьчәкне авыл хуҗалыгы институт бетерде. Әгәр дә Илсаф шушы әйтергә кирәк юнәлешмә киткән булса, аннан бәлкем бит әйбәт колхоз председателе, совхоз директор чыккан булыр иде. Әмма дә ләкин ул менә үзенең әйтергә кирәк талантын күреп, ул үзенең юлын сәнгатьтә үзенең юлын тапты. Чыннан да Илсафның тавышы ул бик үзенчәлекле, бик матур. Аның үзенә генә хас булган менә тембры бар. Аны бер кем белән дә Илсафны бутап булмый. Ул җырларын тыңлаганнан соң син ниндидер дәрт аласың, дәрман аласың. Аның җырлары кешене әйтергә кирәк тормышка, яңа уңышларга итерә дип әйтәсе килә. Бүгенге көндә Илсаф үзенең зур төркеме белән сыйфатлы иҗат җимешләрен барлый. Кызыклы сценарий, бер сулыштан кабул ителүче видео эштәлек, җырчының булачак юбилеена әзерлеге бара. Яңа сулыш, талпыныш, яңа программ өчен яңа җырлар әзерләү вакыты. Профессиональ сәхнәдә 2 дистә ярым ел булган Илсаф өчен чираттагы зур әзерлек чоры. Юбилейга шулай бик күп кенә эстрада җырчылары белән сөйләштем, дуслар. Бөтенесе дә киләбез диделәр. Җырларны туплап бетерәбез. Аннан соң шулай репетициялар ясыйбыз. Яңа җырлар шулай ук бар. Шактый топланды, менә әле бу гастрольләр бик күп булмады. Идә утырга туры килде бит инде. Билгеле сәбәпләр аркасында. Биюләр белән бизәп,
Анда жырларга биюләр куеп, мотор итеп шулай концерт юбилей кичәсе тәкъдим итәргә исәбебез бар. Жырлар сайлаганда ул килеп киңәшеп, Рәкыйп абый, бу җырны алсак, тамашачы кабул итәр микән, юк микән диеп борчыла, мине белән киңәшләшә. Моңлы җырлар ярата. Моңлы җырчы ничә күңелле булырга дип уйлыйм мин. Ижад барышында бик күп җырлар иҗат ителде. 300-гә якын җыр бар. Тамашачы аларның күбесен кабул итте, күңелләрендә йөритә, әле дә сырыйлар шушы беренче җырларымны. Шул җырлар белән күбрәк хәтерлиләр. Бик рәхмәтлемен тамашачыма. Алар минем тормышта авыр вакытта да яңадан бер күпме тукталып торгач, яңадан күтәрелеп, җырлар туплап, репертуарны барлап, яңадан эшләп китәргә ярдәм итте. Татар эстрадасында урта буын җырчылары арасында олылар да, яшьләр дә бер тигез яратып тыңлый торган башкаручыларның берсе Илсаф татар эстрадасында 1995 елдан бирле кайный, иҗат итә. Татар яшәгән төбәкләрдә дөньяның ул кайсы гына кыйтгасы булсын, һәрберсенә Илсаф исеме яхшы таныш. Чөнки искиткеч үзенчәлекле тавышы, кабатланмас моңы, гаҗәеп аһәң белән башкарган халык җырлары, профессиональ һәм үзешчән композиторларыбызның әсәрләре аның башкаруында мәңгелеккә сәнгатебез түрендә урын алдылар.